Исәнмесез, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшырууның төп темалары хакында. Талонларны 1 апрельдән бері башладык. 30-на хәтле бирергә планлаштырабыз. Бакчаларга йөрер өчен талоннар бирү дәвам итә. Бакчачыларның нәрсә борчый, хәбәрчебез белде. Рухи азык бирүчеләр матди ризыкка мохтаҗ. Шәһәрнең нинди мәдәният биналарында капиталь төзекләндерү башкарылачак. Алар хөрмәткә лаек Бөек Ватан сугышы һәм КАМАЗ ветераны истәлекләре белән бүлешә. Рәхмәт сезгә, яшь балалар, кышты кичте. Видео язмалар кабул ителә. Габдулла Тукайның 130 еллыгына теләгән һәркем үз өлешен кертә ала. Авангард өстендә болытлар куйра. Бүген әлеге оешманың Зәп бистәсендә яшәүчеләрне үзенә күчерергә теләп агитация үткәрүе ачыкланды. Шәһәрдәшләр чит идарә итү компаниясының активлыгын күреп хафага төшкән. Бүген бу һәм башка мәсьәләләр турында матбугат конференциясында сөйләделәр. Шәһәрдәшләр һәм журналистлар сорауларына идарә итү компанияларының генераль директорлары җавап бирде. 22 числа мы должны пойти на собрание 17:08. Именно с решением жителей о вступлении в авангард. Почему? Я не могу понять. Зәп бистәсендә менә инде икенче атна авангард инициатив төркеме җыелышлар уздыра һәм үз файдасына агитация үткәрә. Очрашуга килгән Жилком сервис идарә итү компаниясының генераль директоры шәһәрдәшләрне тынычландырырга ашыкты. Алардан берәү дә баш тартмый. Икенче идарә итү компаниясына күчүне биредә яшәүчеләр бары тик үзләре хәл итә. В связи с тем, что пошли такие объявления, Зәп поселогында шундый игъланнар таратылганлыгын ишетеп, без йорт буенча җаваплы кешеләрне чакырдык һәм барысын да аңлаттык. Авангардның йортлар белән идарә итүгә лицензиясе юк. Алар мондый эшләр белән законсыз шөгыльләнә. Элек авангард идарә итү компаниясе хезмәт күрсәткән 20.01 йорты турында да сорау яңгырады. Бәйге нәтиҗәләре буенча бу йорт автозавод муниципаль идарә компаниясына күчәргә тиеш. Тик биредә яшәүчеләр яңа идарәчеләргә тискәре карашта. Шуңа күрә аларга Римжилстрой идарә итү компаниясына күчәргә тәкъдим ясадылар. Законы конкуренции никто не отменял. Көндәшлек законын берәү дә кире какмады. Без бары тик монда үзебезнең хезмәтебезне тәкъдим итәргә генә килдек. Хезмәтне тәкъдим иттек. Халык өлешчә ризалашты. Теләкләре булса, безгә күчә алалар. Бернинди киртәләр юк. Авангард белән бәйле хәлләргә нокта куела кебек. 23 апрельдән муниципаль идарә итү компаниялары авангардка кергән йортларга рәсми рәвештә хезмәт күрсәтә башлаячаклар. Бу көнне исәп-хисап җиһазларының беренче күрсәткечләре алыначак. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Шәһәрдә бакча ширкәтләренә ташламалы талоннар бирү дәвам итә. Барлык талоннарның яртысыннан артыгы таратылган инде. Автозавод, Үзәк һәм Комсомол районнары хакимияте бушлай йөрү өчен билетларны берничә мәктәп биналарында рәсмиләштерә. Бакчаларга йөрер өчен быел шәһәр бюджетыннан 15 миллион сум акча бүленде. Бу сума узган елдагы кебек үк. Получите, пожалуйста, талоны. Здесь у нас 30 талонов на все лето, с мая по сентябрь месяц. Бер айга 6 талон каралган, һәр талон бер юнәлештә генә кулланыла ала. Бер кешегә май аеннан сентябрь азагына кадәр бакчага йөрү өчен 30 талон тия. Талоннарны алыр өчен трудовой книжканың копиясы кирәк, шулай ук садовый книжканың һәм пенсионный удостоверениенең копиялары кирәк. Ташламаларга Советлар Союзы геройлары, Россия геройлары, социаль хезмәт геройлары, дан ордены ияләре, Бөек Ватан сугышында катнашучылар, тыл ветераннары ия. Барлык төр пенсия алучылар, сукырлык буенча беренче төркем инвалидларны йөртүчеләр, инвалид балалар тәрбияләүчеләр, күп балалы гаиләләр, ятимнәр дә бу категориягә керә. Талоннар гаиләдә бакча кенәгәсе кем исемендә шуңа гына бирелә. Бу исә шәһәрдәшләрдә ризасызлык тудыра. Но ведь сын у меня же не ездит. Бакча улым исеменә күчсә дә, ул бит барыбер анда йөрмәячәк. Анда без эшлибез бит. Мин пенсиядә лаеклы ялга чыкканчы күпме эшләдем. Кенәгән булмаса миңа талон бирмиләр. Өлкән яшьтәгеләр мөлкәтен исән чакта ук балалар исеменә яздырып калырга тырыша. Талоннарның аз булуына шәһәрдәшләр өйрәнгән инде, әмма бакча сезоны башлангач транспорт мәсьәләсе хәл ителсен иде диялар. Мы хотели, чтобы хорошие автобусы ездили. Яхшы автобуслар йөрсен иде. Узган ел маршрут автобуслары көндезге 12-гә кадәр бакчага илтә иде. Бу безгә ошамады, начар иде. Әгәр быел да шул хәл кабатланса, бакчачылар забастовкага чыгачак. Быел транспорт белән зур проблемалар булмаска тиеш. Кысан транспорт урынына бакчачыларны электротранспорт оешмасының зур кызгылт автобуслары йөртәчәк. Автобуслар автостанция, кәгазьчеләр, Мегастрой гипермаркеты, 51-нче комплекс, двигательләр заводы тукталышларыннан кузгалачак. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, яңалыклар.
Кайберәүләр бакча сезонын бу елларда ук ачып җибәрде. Белгечләр ял итәргә яки бакчаларга киткәндә фатир ишекләрен, балкон тәрәзәләрне яхшылап ябып калдырырга киңәш итә. Агымдагы елның 3 аенда шәһәрдә 24 тапкыр фатир басу очрагы теркәлгән. Аларның 85% ачыкланган инде. Караклар ешрак иртәнге 8 белән кичке 6 арасындагы вакытны сайлый. Каракларны акча, алтын, кыйммәтле җиһазлар, көнкүреш техникасы һәм хәтта азык-төлек тә кызыксындыра. Законсыз кәсеп итүчеләр фатирларга ачкычларны яратып, балкон тәрәзәләр аша ачык калган ишекләрдән керә. Квартирный краж совершается. Анализ күрсәтүенчә, караклар гадәттә шундый ук җинаять өчен хөкем ителгәннәр, кайберәүләре наркотик мәддәләр, спиртлы эчемлекләр кулланучылар. Соңгы арада фатир басучылар арасында башка төбәк кешеләре дә очрый. Мәдәният учрежденияларын ремонтлауга быел 3 миллион сум акча бүленгән. Үзгәрешләр берничә сәнгать мәктәбенә һәм Мастеровой рус драма театрына гына кагылачак. Шәһәрдә барысы 30-га якын мәдәни бина исәпләнә. Сәнгать учрежденияларында нинди үзгәрешләр булыр? Ни сәбәпле кайбер биналар капиталь ремонт планы исемлегенә кермәгән? Тулырак алдагы сюжетта. Наверное, в 12-13 годах где-то у нас были подтеки, довольно-таки хорошие подтеки, которые как бы мешали работе картинной галереи. Было очень страшно за наши работы, за экспозиции. Хәзер түшәмнән су акмый. Узган ел биредә үз көчләре белән җиңелчә ремонт ясалган. Шулай да шәһәрнең бердән-бер картиналар галереясына капиталь төзекләндерү таләп ителә. Мондый ремонт 35 ел дәвамында бер тапкырда башкарылмаган. В первую очередь потолок. Беренче чиратта түшәмне яктырткычлар белән ясыйсы килә. Аннары төтенне бетерә торган система кирәк. Музей биналары өчен шундый махсус система бар. Стеналарында үзгәртәсе иде мотор, интерьер кирәк. Шәһәрдә ремонт эшләре уздырасы мәдәни учреждениялар шактый. Быел шәһәр бюджетыннан ремонт эшләре өчен берничә сәнгать мәктәбенә 2 миллион сум бүленгән. Мәсәлән, балалар театр сәнгате мәктәбе җылылык системасын алыштыру өчен каникуллар җиткәнен көтә. Бу максатка аларга 400 мең сум акча бүленгән. Все эти суммы недостаточно, чтобы Барлык ремонт эшләрен дә уздыру өчен бу сумма гына җитмәячәк. Безнең бина 1975 елда төзелгән. Капиталь ремонт беркайчан да уздырылмаган. Быел ремонт эшләре Мастеровой театрында да башкарыла. Әлеге максатка 1 миллион сум бүленгән. Биредә янгын куркынычсызлыгына зур басым ясалган. Планда янгын вакытында чыгу урыннарын киңәйтү, линолеумны яңарту, хәбәр бирүче система һәм башкалар. Чаллыда барлыгы 30-га якын мәдәният учреждениесе исәпләнә. Аларның күбесе төзекләндерүгә мохтаҗ. На сегодняшний день рассматриваются именно с руководителями. Бүгенге көндә бу мәдәният учреждениеләре җитәкчеләре белән проект смета документация эшләре карала. Грантта катнашу мөмкинлеген дә күз уңыннан ычкындырмыйбыз. Безнең максат 2017 елгы капиталь ремонт программасына күбрәк учреждениеларны кертү. Чаллының күпчелек сәнгать учреждениеларын грантлар коткара да инде. Фестиваль бәйгеләрдәге уңышлар акчалата ярдәм китерә. Әлеге суммалар күп вакытта агымдагы ремонт эшләренә тотыла да инде. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, яңалыклар. Алар хөрмәткә лаек Бөек Ватан сугышы һәм КАМАЗ ветераны истәлекләре белән бүлешә. Рәхмәт сезгә, яшь балалар, кышкы кичтә. Видео язмалар кабул ителә. Габдулла Тукайның 130 еллыгына теләгән һәр кем үз өлешен кертә ала. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Только этим летом квартиры от 1 миллиона 830 тысяч рублей в микрорайоне Берег. Успейте забронировать. Телефон 51 55 71. Спешите! Вы еще можете купить мужскую одежду «Пеплас» за половину цены. Количество товара и размерный ряд ограничен. Подробности в магазинах «Пеплас». 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Весна. Обострение хронических заболеваний. Тогда вам к нам. УЗИ всех органов и сосудов. Компьютерная и магнитно-резонансная томография. Консультация невролога и кардиолога. Медицинский центр высоких технологий. Звоните 700-992. Сез туры эфирда яңалыклар чыгарылышы карыйсыз һәм без дәвам итәбез.
Бүгіннен Россия күлемінде жеңу хоты деген акция старталды. Шора патриотик тәрбие беруге юнәлтілген дәулет программасы қысаларында узды. Оның барышында Россия һәм шет ил территориясында яшәүче ветераннарға хот, открыткалар җибәрергә мөмкин. Шорада теләгән һәркем катнаша ала. Акция барышында волонтерлар ветераннарға бергә хезмәт иткән дусларын табырга, интернет аша видео аралашу көйләргә ярдәм итә ала. Җиңү волонтерлары барлык шәһәрләрдә дә бар. Безнең шәһәре Бөек Ватан сугыш хәрәкәтендә иң күп катнашучылар саны белән дан тота. Бөек Ватан сугышы ветераннарының батырлыклары һәм үзләре турында сөйлесе килә. Аларның күбесе КАМАЗ ветераннары. Николай Печенкин 1925 елда Чиләбе өлкәсендә туа. Сугыш башланганда аңа бары 16 яшь була. Яшь егет Свердловск өлкәсендә Каменск-Уральскида фабрика-завод курсларында укый. На фронт не очень-то отправляли. Сугышка бик теләп җибәрмәделәр, чөнки бронь бар иде. Завод төзергә кирәк иде. Шулай да мин 43 елның мартында армия хезмәтенә алынуга ирештем. Бер ел әзерлек курслары үткәннән соң Николай Печенкинны сугышка җибәрәләр. Ветеран фронтта пулеметчы һәм элемтәче була. Аны еш кына разведкага алалар. Шундый разведкаларның берсендә аларның төркеме пулялар астында кала. Немецлар безне күреп ата башлады. Минем уң як җилкәмне тулысынча яраладылар. Частька кайттык. Егетләргә, нишләптер минем гимнастеркам юеш дим. Алар, син бит яралангансың диләр. Госпитальдә 4 ай дәваланганнан соң Николай Печенкин запас полкка җибәрелә. Җиңү көнен якынайту өчен үзеңне аямыйча сугышырга туры килде ди ветеран. Наша задача была. Безнең максат бары тик алга бару иде. Сугышка без киенмәгән килештә керә идек. Команда булу белән Катюша уйный башлауга без тиз генә торабыз да шинельсез чыгып чаба идек. Сугыштан соң ветеран Курган өлкәсендә хәрби частьтә эшли, гаилә кора. 79 елда Чаллыга килә һәм КАМАЗның ремонт инструмент заводына электромонтажчы булып урнаша. Пенсияга кадәр шунда хезмәт куя. Николай Егоровичка 91 яшь, аның 4 баласы, 9 онық һәм 5 онық чыгы бар. Ветеран күкрәген аның өчен кадерле дан Кызыл Йолдыз ордены, батырлык өчен медальләре бизи. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. 20 апрель Милли донор көне. Аның кысаларында иртәгә Чаллы педагогия университетында акция оештырылачак. Теләгән һәркем иртәнге 9-дан алып көндезге 1-гә кадәр биргә килеп кан тапшыра алачак. Үзең белән паспорт алып килү генә сорала. Татарстан Республикасында теркәлгән кешеләр генә донор булырга мөмкин. Кан тапшырыр алдыннан бушлай медицина тикшерү үтәргә кирәк. Бу терапевт һәм лаборатория тикшерүләре. Донорлык акциясе игелек атнасы кысаларында үтә. Безнең каналда Тукай безнең белән сәхифәсе дәвам итә. Бөек татар шагыйре иҗатын Чаллы ТВ каналы аша киң аудиторияга 50-гә якын кеше җиткерде инде. Сәхифәдә шәһәрнең танылган сәнгать эшлеклеләре, язучылар, шагыйрьләр, мөгаллимнәр катнаша. Бүген Чаллы ТВга кунакка шагыйрь Николай Олешков килде. Ул Габдулла Тукай шигыренең үзе язган тәрҗемәсен укыды. Мысли зимние, как вьюга, обжигают, холодны, но с картошкой и хлебом доживу я до весны. Есенин сам называл себя «Я Божья дудка». Вот в этом смысле, из того, что я сказал, как можно назвать Тукая? Я думаю, Курай Аллаха, это будет лучшее определение. И, конечно, поскольку я родился и вырос в Татарстане, то стихи Тукая, песни на стихи Тукая тоже слышались мне в детстве, и они, как и вместе, как и впечатления от других поэтов, западали в душу с самого детства. Габдулла Тукайның 130 еллыгына теләгән һәркем үз өлешен кертә ала. Анда катнашу өчен бөек шагыйрьнең әсәрләрен яки аңа багышланган шигырьләрен укып, видеога төшереп безнең телерза компаниянең ВКонтакте социаль шилтәрендәге төркеменә юлларга кирәк. Биредә Тукайга багышланган пост бар, үз язмаларыгызны аның астына беркетә аласыз. Катнашучылар арасында балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, укучылар да бар. Алибәне яктырып, әкрен генә алтаңата. Моңланып, хәсрәтләнеп, ялкау гына ак ай бата. Рәхәт сезгә, яшь балалар, кышкы кичтә. Җылы өйдә утырасыз якын мичкә. Утырасыз рәхәтләнеп, сөенешеп, шатлык сезгә,
Мыссыздық келмей хешті. 29 апрельдә шәһәрдә җиңел атлетика белән шөгыльләнүчеләр өчен эстафета узачак. Быел анда 2000-нән артык кеше катнашыр дип көтелә. Юл озынлыгы төрле, мәктәп укучылары, яшьләр һәм хатын-кызлар 3 чакрым араны йөгерәчәк. 7 километрлы араны спортчылар һәм физик яктан көчле булганнар йөгерәчәк. Эстафета Тынычлык, Сөембикә, Автозавод, Мәскәү, Беляева, Хәсән Туфан проспектлары аша узачак. Шуңа күрә өлешчә юллар ябылачак. Катнашучыларга теркәлгәндә үзләре белән медицина белешмәсе алып килүләре сорала. Заявки на участие в легкоатлетической эстафете. Катнашучылар гаризаларны дүшәмбедән 12-нче мәктәп бинасында тапшыра ала. Ул Курчак театры тукталышында урнашкан. Гаризалар физик тәрбия һәм спорт идарәсендә дә кабул ителә. Балалар арасында двигательләр заводының беренче директоры Виктор Поташов кубогына волейбол турниры узды. Ул 3 көн дәвам итте. Мондый ярышлар шәһәрдә 4-нче тапкыр уза. Быел 18-нче мәктәп укучылары җиңүче дип табылды. 3 ел рәттән Поташов кубогына ия булучы 10-нче мәктәп укучылары бу елы ахыргы урынны алды. Әмма двигательләр заводы беркемне дә бүләксез калдырмады. Чараны оештыру эшләрен Поташов исемендәге техник колледж үз өстенә алды. Мы знакомимся с ребятами. Без балалар белән танышабыз. Аларның күбесе әлеге чара барышында безнең уку йортын яратып өлгерә. Аннары 9-нчы сыйныфны бетергәч укырга килә. Бүгенге менә шулар, сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз. Студиядә Роза Хабибуллина эшләде. Яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз.